29 ноябрь көне Уңыш байрамы район фестивалі сектәрендә Түбәнге Бикқужа авылы клубында алмалы еләкле ожмах дип исемләнгән байрам узды. Сарала Юмагужа һәм Түбәнге Бикқужа авыл биләмәләре, остабикәләре катнашты. Уңыш байрамына килүсе кунактарды остабикәләр төрле хөрмәттән, кул эшләреннән торган күргәзмә менән каршы алды. Артабан сәхнәлә уңган апайдар карагаттан как эшләү буенча осталык дәресе үткәрде. Тамашачыларга төрле емештәрдән эшләнгән хуттар тәкъдим ителде. Күңелле йырдар, дәртле биюдәр менән үрелеп барды Уңыш байрамы.